Моңаршы югалганнар да. Сиңа миннән нәрсә кирәк? Сабыр бул, Джек. Сабыр бул. Дэнни, туҡта. Көтөгөз. Анда соҡ булығыз. Ташларны күрәсезме? Синаларны ярашаҡсың, ә синаларны ташырсың. Мин дошман түгел. Без дошман түгел. Ләкин атсаң, без алар булырбыз. Синең түбәң бушаған. Нәрсә? Бәлки бер көнгә булса да тегендә күшенерсез. Аннары миңа төтеп, ясап куярмын. Бик яхшы тәкъдим, ләкин Аарон йоҡоға китте генә. Шуңа мин Ләкин шулай яхшырак. Ант итәм. Нишлисең, туган? Түбәне төзәтергә тәкъдим иттем. Түбәне? Ул тәртиптә. Алай-былай мин төзәтермен. Кулларым оста. Мин ширкәү төзедем. Эко шартлаганча. Аңладым. Ярар. Минем булышасым килде. рәхмәт. Аңа нәрсә булган? Белмим. Аңа яңа төймә табарга кирәктер. Хәлләрең ничек, Джек? Шәп. Син өметсезләнгән кебек. Мин мультфильмнар карап утырачакмынмы, яки монда нигә икәнен әйтәчәксезме? Көртмәлене яратасыңмы, юкса Бенджаминнан сораргамы? нәрсә? Миңа Бенджаминнан сораргамы? Син миңа ризык кына алып киләсең кебек тоела башлады. Аннан да сорый аласың. Ләкин ул бер нәрсә дә әйтмәс. Син аңа эшлисеңме? Юк, мин аңа эшләмим. Ул баш. Бездә андый тәртип түгел, Джек. Без бергә карарлар кабул итәбез. Шынлапмы? Чөнки муеныңа тәлинкә кыйпылчыгын куйгач, ул сиңа үләргә бирергә әзер иде. Ул бу карарны үзе кабул итте кебек тоелды. Нәрсә дигәнеңне аңламыйсың. Мин аңа хисап бирмим. Джулиет, син кирәк. Бу көтә аламы? Су асты карабы кайтты. Безнең кыенлык бар. Тизрәк минем белән. Эшләргә вакыт. Синең тавышың сәер, Чайнатаун. Борының тыгылдымы? Миңа сәбәп кенә бир. Ә мин нишлим? Анаңны искә төшерергә кирәкме? Дәни, иштәсеңме? Әйе. Көт әле. Яхшы, нәрсә? Дәни, тыңла әле. Нәрсә? Алар кайда? Алар кайтып җитә. Бу бик җитди, Джулиет. Арбаны селкетмәгез. Ул тәртиптә булачак, әйеме? Аңа нәрсә булган?